Bismillahirrahmanirrahim. Mehurban, ham muhabbat iyasi bo'lgan Alloh ismi bilan ixtiboringizga Boshqirdiston tatarlari milliy madaniy avtonomiyasining bugungi programmasining chiqarilishini taqdim etamiz. Assalamu alaykum aziz imandaşlar. Biz sizni İxlas Masjidining televizion studiyasida salomlaymiz. Esanmisiz aziz millat. Jumla bizga rahat bersin. Ya ilahil alamin deb duolar qilmoqdamiz. Ulug' vatanimiz Rossiyadagi jannat kibik Boshqirdistonimizda baxt quyoshimiz jihon qushog'ida imonlik yulduzimiz balqisin deb duolar qilmoqdamiz. Менә тагын bir yıl jildirib uzib ketdi. Endi bizning uzgan yıldagı эшләгән эшләребезгә йомгак ясар һәм алдагы елда якты ниятьләребезгә юл ачар чаклар җитте. Әйе, Ләйсан сеңлем, үтте җәй, үтте көз, җитте кыш. Әнә шулай без гомер итәбез, без ашкындык, талпындык. Без әнә шулай гомер иттек. Үтте җәй, үтте көз, килде кыш. Менә шулай bir елыбызда күңелле, шундый шатлыклы вакыйгалар белән узып китте. Ә менә узган елда нинди вакыйгалар безнең хәтергә уелып калды соң әле? Әлбәттә, безнең күңелләребез бу елның нәтиҗәләре белән күңелләребез, бәгырьләребез тулы. Аның шатлыклы минутлары, якты сахифалары булды. Бу елда Россия мусульманларының үзәк дини назаратына 230 ел тулды. Һәм аның рәисе зур алпатлык белән хезмәт итүче остазыбыз һәм әдип Шайхул Ислам Талгат хәзрәт Таҗетдингә бу ел инде дөньяга аваз яруына 70 ел тулды. Менә шушы мәгънәви һавалар эчендә İxlas мәчетебездә халык ара конференцияларның берсе ул Төркия мәмләкәте белән берлектә үткәрелде. Ул бөек ислам мугалиме Мөхәммәд Рәмзинең тормышы һәм аның иҗадына багышланган иде. Инде тагы да күңелләребезгә шатлык һәм куаныч тутырган бер хезмәтебез İxlas вакыфының ислами тәкъвиме дөнья күрде. Бу тәкъвимдә Башкортстанның 20 төбәгенә 5 намаз вакытлары билдәләнеп, аның эче тулы ислами мәгълүмат, тарих, күңел һәм рух өчен тәгълимат бирелде. Шунысы да мәгълүм булсын, әле үткән атнада гына Башкорт дәүләт педагогия университеты белән берлектә İxlas мәчетебезнең хузурында мусульманнар һәм ватаныбызда аларның урыны хакында бер семинар булды. Бу семинарга Башкортстанның 46 төбәгеннән ислам укытучылары катнашып, моннан зур фәһем алдылар. Хәзрәт, узган елда безнең милләтебез тормышында да күркәм вакыйгалар булды ахрысы. Мин бу җәһәттән әүвәл Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының хезмәтләрен әйтеп китәр идем. Мөхтәрәмә Рима Амир кызы Утяшева җитәкчелегендә милли автономиябыз үзенең мәгънәви һавасын әнә шулай булдырды. Газиз милләт, яңа 2019 ел бусагасында без мөхтәбәр шәхсләребез рубрикасы белән Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының рәисе Мөхтәрәмә Рима Амир кызы Утяшева белән әңгәмә итәбез. Без бүген Башкортстан дәүләт корылтайы депутаты Рима Амировнаның хезмәт бүлмәсендә. Исәнмесез, Рима Амировна? Саумысыз, хөрмәтле хәзрәт. Үзегезгә мәгълүм, кешеләрнең хыялы бар икән. Димәк, аның бер өмете бар. Өмете булган кешеләрнең киләчәге бар. Рима Амировна, Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясы нинди хыял, нинди өмет һәм безнең бәхетле киләчәк ничек булачак? Рәхмәт. Без сезнең белән хөрмәтле хәзрәт, инде бер 3нче ел менә шулай яңа елны каршылыйбыз бергә һәм
сезнең белән очрашып, үзебезнең халыкларга, Башкортстан халкына һәрвакытта ел азагында үзебезнең хисләрне һәм яңа ел белән котлау, шуңа бер зур бәйрәм, бер зур бүләк дип ышанам. Әйе, менә үтеп китеп бара 18-нче ел. Дулкынландырган, бик катлаулы елда булды бу. Күп Һәм аның чаралар. бик якты сахифалары, битләре дә булды бит. Әйе, ансы да бар. Менә без яңа елның уйлядык инде, беләдерик, шундай җиңел булачак түгел. Әйтик, иң мөһиме, менә безнең нинди зур политический шундай үтүбейтне процесслар, сайлаулар булды. Иң мөһиме, менә мин әйтим, бүген безнең республикада яңа җитәкче Ради Фаритович Хабиров. Үзебезнең, мен әйтәбез, земляк, бергә, монда гомер күп битән бергә, монда эшләгән, күп шундый хезмәт иткән халыкка, һәм бик шундый ихтирамлы лидер. Без аны көттек, озак еллар көттек, ышандык. Кайтыр дип, менә әле бүген аның әле әйтәләр бит инде вакытлы исполняющий обязанности. Көз көне, сентябрь айында шундый сайлауларда мин ышанам, халык ышана, һәм үзебезнең яңа республика җитәкчесе Ради Фәрит улы Хабиров булачагына, һәм шуның өчен без аңарга ышанып эшлибез. Менә иң мөһиме шул быелның елның менә шушы зур чырышы дибез. Димәк, халкыбызны сәламәтлек ярларына чыгаручы кеше ул кыю, дәртле һәм көчле рухлы булырга тиеш. Әлбиттә, аңарга карап торасың да үзеңне теге яшисе килә. Шундый аның идеялары инде безгә иң зур, иң беренче ул халыкның сәламәтлеге турында аның менә проблемаларын күтәрү. Миңа, врачка, ул менә зур бер шатлык булып тора. Чөнки без соңгы елларда безгә врачларга да җиңел түгел. Эшләргә, халыкка ярдәм итү, монда проблемалар күбие, шишелми ул проблемалар. Бүген Ради Фарич күрекмичә менә ул проблемаларны ача, һәм ничек үткәрергә, ничек аларны барып чыгарга, ул без бергә менә шулай бергә эшлибез. Менә бу политика турында инде. Икенче яктан, сайлауларда, үзегез беләсез, без барыбер менә җиңеп чыгып, менә депутат эшләре алып барыла, ансы да бик әйбәт. Мин аңа шатланамын. Чөнки быел менә үземнең инде иң эшем тазалык, саулык комитетында урынбасары дип менә шулай эшлим. Һәм шул тазалык, саулык буенча безнең менә бергә, хөкүмәт белән бергә законнар эшләп, халыкларга ярдәм итү менә иң мөһим, менә шул иң зур планнарга керә. Икенче яктан без бит инде халыкның иҗтимаи эшендә калдырмадык. 18-нче ел республикада гаилә елы дип игълан ителгән иде, һәм без һәрвакытта әйтеп киләбез, бөтен иҗтимаи оешмаларның иң мөһим эшләре шул гаилә аркасында бара. Безнең татар халкына килгәндә, үзебезнең телебез, гореф-гадәтләребез, мәдәният менә шул гаилә аркылы саклана. Һәм без үзебезнең оешма бик матур шундый грантлар алдык, үзебезнең республика буенча да, Татарстан буенча да алдык, һәм шуңа бик шатланабыз. Иң мөһиме федераль грантта алып, без әле бәлеш бәйрәм үткәрдек, сезнең менә шундый матур чыкты теге передачагыз Бүздәк бәлешнәне Россиягә күтәрдек. Ул федераль Россия президентының без грантына шундый лайык булдык. Икенче яктан, менә гаилә белән без инде бик күп сөйләдек тел буенча. Телне мәктәптә генә аны саклап калып булмый. Иң беренче безнең бөек Тукай әйтәдер, иң элек бу тел белән миңа әнкәм әкият, аннан әпкәм көтүннәр буе шуннан әкият сөйләгән, йырлар йырлаган, һәм иң беренче безгә кирәк гаиләдә әтияне, дәвәтиләр үзенең балалары, оныклары белән телдә әзрәк сөйләшсеннәр. Шуңа күрә менә без бүген бик матур безнең гаилә бәхете серләр дигән шундый альбом менә сезгә дә моны без ихтирам итеп бүләк итәчәкбез. Рима Мировна, менә гаилә юлы, туган тел турында сөйләшкәндә менә әйтәләр бит. Галимнәребез, менә белгечләр, социологлар әйтәләр. Бер телдә сөйләшкәннәр түгел, бәлки бер ниятдә булганнар гына үз максатларына ирешә алалар. Дөрес, менә бу телдә мин әйтәм, теге мин укыган идем.
Шварценеггер келген Американың бір президентіне, ұныттым енді, бәлки кімдір болған. Ол айтқан, мына хөрмәтле президент, мен бит әзірәк английша акцент белән сөйлейм деген. Ол айтқан аларга президент, улым, тіліңдегі акцент, ол оңыңда акцент болмасын, башыңда болмасын акцент. Тіліңдегі акцент бізге ол күмәшә оламай. Шуның өчен тағы бір матур язу бар, біздің язуы Расул Гамзатовның. Аңарға әйткәннәр, менә сез рус телендә мактыйсыз, үзегезнең телендән чыгалайсыз, 2 атта йөрисез менә. 2 атта йөреп булмый дигән Расул Гамзатов. 2 атны бер арбага җыеп, берсе рус теле, берсе туган телең булса, менә шунда җиңү дә була, атлар да чаба аппаратлар, и сиңа да байлык та була. Менә шул турыда килгәндә без үзебезнең республикада, Россиядә да әйтәбез. Хөкүмәт теле рус теле. Безнең һәр Россиядә күп милләтле без ил. Россиядә бер халыкка да үзенең телендә укырга өйрәнмәгез дигән андый закон юк. Наоборот, үзеңнең телеңне, халык телен, ана телне халыкларга саклап калу ярдәм итү бара. Менә шул яктан безнең федераль автономия быел 20 еллык үзенең юбилеен үткәрде. Белүгез буенча, аның автономияның лидеры, рәисе Гельмуддинов Ильдар Ирикович. Ул безнең автономияның федераль автономия рәисе. 40 регионнан менә шул автономиягә киләләр. Һәм безнең Башкортстан татарлар автономиясы иң зурысы, иң күп эшләгән, күп проектлар белән һәм безне менә һәр вакытта шундый Мәскәүдә Путинның администрациясына килгән кешеләр дә шундый бик менә мактаулы автономияны мактадылар. Ильдар Ириковичка шундый мактаулы сүзләр һәм Ильдар Ирикович менә һәрбер безнең шул мактаганда безнең автономиягә да шундый матур сүзләр тапты. Димәк, милләткә хезмәт итү буенча Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясы үзенең лаеклы баскычларында бәя бирелде. Рима Мировна, мөнәсәбәтеннән файдаланып, менә гасырлар төпкеленнән килгән хакыйкать бар. Бу бөек галимнәрнең сүзе. Туган телебезгә хаксызлык кылышын күтәрүчеләр үзләре дә хаксызларның кылышыннан харап булучылар дигәннәр. Менә бу mübarek hem mukaddes fikrige siz nişe karısız. Dürüst ediler galimler. Özünün tugan tilinde kişilerin bütün tillerge de kumaşalarga yaramay. Indi sen özünün tugan tilinden tartasın ki, sen korkasın tugan tilinde sizlerge, ol dürüst tugul. Şunun için biz bik matur utti bu atna on gün Başkırtstan kurultayının, bütün dünya başkırtlarının kurultayının şunday matur bir proyekt utkerdi. Yürek sözü diyen. Оперн театрда көп мына 14 гаилә, 14 пар башкорт телендә матур шундый шигырьләр сөйләделәр. Безнең андый шара бар. Тукай моңнары. Без инде 10 елга җитеп киләбез. Тукай моңнарын балалар сөйлиләр. Апрель аенда Тукайның туган көнендә татарчада, башкортчада, русчада, мари, мордва, удмурт һәм бүтән телләрдә безнең бийек тукайыбызның әсәрләрен, шигырьләрен сөйлиләр. Менә бу бик зур чара. Һәм менә без шуңарга шатланабыз. Тагы бер балалар өчен безнең тагы бер проектыбыз бар. Пушкин, Тукай һәм Кәрим. Бу балалар шушы Пушкин, Тукай, Кәримнең укыйлар да әсәрләрен рәсем ясыйлар. Ул бит тоже бик зур, шундый бик зур эш дип уйлыйбыз. Инде килсәк мәдәнияткә, 2 аккыш. Фарида Кудашева, Бахти Гайсин, санда үзегез дә буласыз, безне шундый съемкалар ясыйсыз, һәм менә безнең бөек шундый матур композитор белән матур җырчыбызның алар менә 20 елда Фарида Кудашева 100 ел булачак Алла бирсә. Һәм без аңа ышанабыз, ул үтәчәк зур матур бер бәйрәм кебек. Яшь балалар, нәни балалар, аларны күрмәгәннәр. Аларның әниләре дә инде күпләре аларны тире килеш күрмәгәннәр. Ләкин Бахти Гайсинның музыкасын уйныйлар гармонда, Кудашеваны йырлыйлар. Менә мин әлдә һәман менә исемдә бер бәләкәй генә баланың йырын җырлый, әзрәк бәләкәй генә ул 7 яшьлек, менә 2 еллык. Шуннан безнең бер жюри ағзасы әйтә: "Кызым, былайрак йырла әле", ди. Менә Фарида Кудашева әзрәк ала йырламый. Менә шулай бәләкәй әйтеп тинтә. Нәнәм мине шулай өйрәтте йырларга. Менә беләсезме? Нәнәсе Фарида Кудашева кеберәк йырламаса өйрәткән.
нәнәсенең җырын бәләкәй генә Уфа баласы әле татарча акцент белән сөйләп, менә шуны йырлый. Менә безгә шул бик зур, менә тоже бер бәхет дибез инде. Рима Амировна, менә Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясе үзенең хезмәте белән Башкортстанда шундый бер җылы мәгънәви һава булдырды. Бу елларда бик якында, димәк, Уфа баш калабызда бөек Тукайыбызның һәйкәле пәйда булачак. Менә бу хакыйкать хакында да бәян итсәгезче. Әйе, бу һәйкәл турында бит инде 20 ел артык шулай йөргәннәр, ләкин менә без 18 елны хөкүмәт безгә шундый карар чыгарды. Татар театры, Нур театрының шундый бер нендә площадьында рөхсәт бирделәр һәйкәл куярга. Һәм конкурс игълан иттеләр. Мин менә әле шуңа әйтәм, ерактан гына күреп калдым. Конкурсның бик матуранда эшләре бар, ләкин менә әле үзегез беләсез, яңа хуҗалар Уфада да яңа комиссия төзергә туры килде. Чөнки элекке эшләгән кешеләр киттеләр. Менә шул яңа елның иң беренче көннәрендә үк комиссия бу менә шул конкурста катнашкан эшләрдән иң матурын, иң ләззәтлесен, иң яхшысын сайлап, аннан уже бөтен республикага күрсәтеп, һәм менә шул памятникны куячакбыз. Эшләре бик матур. Мин инде менә ярамый күрергә, ләкин миңа бөтенесен дә күрсәтмәделәр. Бер ничәсен күреп калдым. Халыклар шундый менә теге мөхәббәт белән эшләгәннәр. Бөтенесе дә менә мин күргәннәре бөтенесе дә матур. Мин аларны барысын да куеп чыгарыйм. Ләкин памятник берәү генә булачак. Шуның өчен кемдер җиңәчәк, конкурста катнашкан менә безнең шундый скульпторларга, художникларга мин зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Башкортстан җәмгыятебездә бу эш бер мөхәббәт белән бара. Әйе. Әйтәләр бит, син мөхәббәтеңнән булган эшләреңне, хезмәтеңне күрсәт. Ә мин хезмәтеңә күрә синең мөхәббәтеңнең көчен әйтермен дигәннәр. Рәхмәт, шулай булыр. Шуннан тагы безнең менә бер уебыз бар, 19 ел безнең автономиягә 10 ел булачак. Һәм без менә илдә экспансияләштек, монда хөкүмәт үзебезнең җитәкчеләр белән сөйләшеп, май айларында без үткәрәчәкбез, Алла бирсә, зур конференция. Менә бөтен 40 регионнан чакырып үзебезнең милләттәшләрне, мондагы ассамблеяны, үзебезнең республикада торган бөтен оешмаларны чакырып, бергә сезнең белән үткәрәчәкбез үзебезнең менә шул матур бер залыбызда. Шундый конференция, автономиягә 10 ел. Һәм үзебезнең эшләребез турында сөйләшәкбез, менә безнең шул 2 зур менә проектыбыз тора. Ә инде грант буенча алар хәзер 47 районда безнең бар автономиянең урындагы автономиялар. Халыклар рәхәтләнеп менә үзләре шундый матур иттереп эшлиләр. Алар хәлендә аларның проектларын безгә дә кызык. Һәм бөтен менә республикада, администрация районнарда бер кемдә комачауламый, эшләмәгез, килмәгез дип. Чөнки безнең автономиянең иң зур менә роле халкыбызның телен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятен һәм халыклар ара дуслыкны саклау. Менә мин зур рәхмәтләр әйтәсем килә үзебезнең командабызның күп зур түгел. Альбина Габитна Халиуллина, сез хөрмәтле хәзрәт, Фаил Камил Фатхдинов, Габдрашев Илдар Махмутович, үзебезнең райондагы бөтен минем менә коллегалар, 47 районда барыгызга да милләттәшләрем, дуслар, туганнар, сезгә зур рәхмәтләр. Һәм үзебезнең республика җитәкчеләренә, ассамблеяга, күп милләтле республикага зур рәхмәтләр әйтәсем килә. Йортына, анда бөтенесе дә безгә ярдәм итәләр, һәм үзебезнең туган дусларыбыз, русларның соборы, бөтен дөнья татар конгрессы, финно-угры, безнең чуаш туганнар, бөтенесе без бергә менә шулай бер туган булып эшлибез, яшибез, һәм ышанам, алдагы елларда шулай безнең бер-беребезнең чараларына барып, катнашып, шулай кунак булып, үзебезгә ярдәм итеп яшәрбез дип шундый уйлар белән яңа елга керәбез. Әйе, Рима Амировна, әйтәләр бит, дөньяга яратып карасаң, ул матур. Һәм заманны да хурламагыз дигәннәр, чөнки заман телгә килсә, ялырсыз дигәннәр. Менә заманның яңа ел көннәре килеп җитте. Бу шуннан гыйбарәттер ки, бер-беребезгә яхшы дугалар,
яхшы теләкләр, теләшү көннәре. Чөнки милләт, халык, дуслар, гаилә агзалары бер-берсенә нинди дуга, нинди теләк теләсә, ул безнең алдыбызга киләчәк. Инде Рима Амировна, сез милләт анасы буларак, Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының рәисе, Башкортстан дәүләт корылтайы депутаты Рима Амир кызы Утяшева сезләргә яңа ел теләкләрен ирештерәчәк. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле Башкортстан халкында яшәгән үзебезнең әниләр, әтиләр, әби-бабайлар, балалар һәм бөтен Башкортстан халкына яңа елда зур теләкләрем, иң беренче чын күңелдән котлыйм яңа ел җитүе белән. Һәм ышанамын, яңа ел без аны көтеп алабыз, чөнки яңа ел һәр кешенең үзенең уйлары, шундый бер канатлы хыяллары була. Менә һәр гаиләдә үзегезнең хыялларыгыз дөньяга ашсын. Һәм һәр гаиләдә, һәр гаиләгә, һәр кешегә, бөтен Башкортстан халкына тазалык, сәламәтлек телим, уңышлар. Үзем врач буларак һәр бер гаиләдә балалар күп тусыннар, теге аистлар күп алып кайтсын балалар, әти-әниләр таза булсыннар, әби-бабаларыбыз озак яшәсеннәр. Илебез, республикасында тынычлык булсын, иминлек булсын, һәм без бергә яшәп, шатлык белән үзебезнең республикага, Россиягә шундый зур бәхет белән хезмәт итик. Яңа ел белән, кадерле туганнар. Газиз милләт, Рима Амир кызы Утяшевага ошбу фидакар хезмәтләре өчен Аллаһ каршында, аның бу гайрәте хакына, аның саваплары гамәл дәфтәрләренә таңнар агырганчы, йылдызлар әйләнгәнче язылып торсын.
хәзер сезне милләтебезнең зыялылары, милләтебезнең йөзек кашы булган күркәм шәхесләре сәламли. Аппак карлары сафлыгы белән яңа ел якынлаша. Һәр кемнең күңелендә башкарган эшләренә, үткәннәргә ниндидер бер йомгак ясалган кебек. Ышанып та артка бер борылып карыйсың. Безнең Сәхип Җамал оешмасы да үзенең бүтән булмышын, милләтебезнең телен, мәдәниятен, әдәбиятен, гореф-гадәтләрен саклауга үзенең тус өлешен кертеп яшәүгә корылган. Әле бер борылып карасаң, эшләребез бихисап күп икән. Сәхип Җамал ул безнең беренче милли актрисабыз Сәхип Җамал Гизатуллина Волжская исемен йөртә. Шуңа күрә безнең эшмәкәрлегебез дә үзебезнең республикабызның Нур театры белән бәйләнештә бара. Бик күп эшләр башкарыла. Шундый күркәм чараларның берсе ел сайын үткәрелеп килгән шагыйрәләр сүзе җиһан сыры эше. Бу кичә бик күп шагыйрәләребезне, талантлы хатын-кызларыбызны берләштерә. Композиторларыбызның җырлары яңгырый һәм нуры булып ул бүтән тирә-якка республикабызга тарала бу эш. Чөнки урындагы, авыллардагы, районнардагы Сәхип Җамал оешмалары да бу эшне күтәреп алып, үзләрендә китапханәләрдә, мәдәният йортларында Борай, Кырмыскалы, Миякә, Бүздәк, Шишмә, Благовар районнары кебек башка районнарда да менә шушы эшне башкарып, гүзәл хатын-кызларыбызның тус сүзләрен ишеттерәләр. Талантлы шагыйрәләребезне ачалар һәм халыкка менә шушы үзләренең матур булмышлары белән нур таратып яшиләр. Шул ук вакытта дуслык йортында да безнең бик күп чаралар үтә. Фидакар шәхесләребез белән китап туйлары үткәрәбез, очрашабыз, бәйрәмнәр үткәрәбез. Уфа мәркәзебезнең Ихлас мәчетендә үткәрелгән чараларда да бик күп катнашабыз. Һәр вакыт кулашын җәеп каршы ала, бергә булабыз. Хөрмәтле хатын-кызлар, без аналар, без изге җаннар. Без бала тәрбияләүчеләр, киләчәк буынны үстерүчеләр. Күңелләрегездәге булган изге хыялларыгыз, күңелегезнең, булмышыгызның бүтән матурлыгы киләчәктә нур булып чәчелсен иде. Яңа елга яңа бәхет, яңа уңышлар, изгелекләр таратып яшәргә насип булсын безгә. Кадерле дуслар, Башкортстан татарлары конгрессы исеменнән сезне яңа ел бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. 2018 ел башка еллар кебек үк төрле вакыйгаларга, тормыш мәшәкатьләренә бай булды. Башкортстан татарлары да ил, республика өстенә төшкән авырлыкларның да, шатлыкларның да шаһиты булды. Уртак проблемаларны башка милләтләр белән үз иңнәрендә күтәрде. Без дә республикада яшәүче татарларны борчыган мәсьәләләрнең һәр чак уртасында булырга тырыштык. Аларны чишүдә кулган килгәнчә эшчәнлек күрсәттек. Милләтебезнең киләчәге ил җитәкчеләреннән генә тормый. Ул безнең үзебездән дә актив тормыш позициясын талап итә. Һәрберебез шушы чынбарлыкны аңласа, халкыбыз да яшәр, телен, гореф-гадәтләрен дә югалтмас. Яңа 2019 ел һәммәбезгә дә тик сәламәтлек, рух ныклыгы, гаилә иминлеге алып килсен. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Яңа ел белән дуслар. Хөрмәтле милләттәшләр, сезне Башкортостандагы татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы Акалфах исеменнән сәламлыйм. Безнең оешма гаиләләрне саклау, балаларны тәрбияләү, телне саклау, гореф-гадәтләрне саклау белән эшләре белән шөгыльләнә. Бүгенге көндә 40-ка якын бүлекчә бар Башкортстанда. Күбесе бик матур шушы эшләрне башкаралар. Бүгенге көндә бик матур итеп Тукай варислары, Җәлил укулары, татарча фольклор ансамбльләренең ярышларын, конкурсларын үткәрдек. Беренче тапкыр Башкортстанда милли кием дизайнерларының ярышлары, бишек җыры ярышлары үтте. Мин
шуны әйтәсем килә, бик матур эшләүче районнар бар. Бәләбәй, Салават шәһәре, Нефтекама, Краснокама районы, Балтач, Борай, Кушнаренко һәм башкалар. Бик рәхмәтлемен үзебезнең оешма членнарына. Сезне киләсе яңа 2019 ел белән тәбрик итәм. Сезгә шатлык, бәхет, гаилә бәхете, сәламәтлек, яңа елда яңа уңышлар телим. Бергә булыйк. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хөрмәтле милләттәшләребез, сезне барысында чын күңелдән киләчәк яңа ел белән котлыйм. Һәм әлбәттә, киләчәк елыбызга, яңа елга без һәрберебез ниндидер ынтылышларыбызны, ниндидер яңа максатларыбызны куябыз. Һәм әлбәттә, гаиләсе белән аларына ирешергә насыйп булсын. Һәм киләчәк елында, һәм киләчәгебездә дә, һәм әлбәттә, яңа елда, һәм айрым киләчәгебездә төп максатларыннан берсе булырга тиеш үзебезнең балаларыбызга, үзебезнең гаиләләребезгә милли һәм дини тәрбия бирү. Чөнки үзебез беләбез, әгәр без үзебез үз балаларыбызга милләт тәрбия бирмәсәк, аларга беркемдә дә аны бирә алмый. Һәм шулай итеп тә без туган телне дә, туган мәдәниятны да югалту ихтимал. Һәм сезне айрым Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән сәламлыйм. Һәм әлбәттә, без яңа елга керәбез. Һәм кайдыр барганда безгә әби-бабайларыбыз, әтәнәләребез бердән-бер исән саулык теләгәннәр. Һәм сезгә дә барысында да иминлек һәм саулык. Саулык булса, без көчле булабыз. Көчле булсак, бөтен максатларына ирешергә була. Һәм киләчәк елында сезгә иминлек һәм саулык. Бик зур рәхмәт. Үтеп барган 2018 ел Берлек оешмасы өчен эчтәлекле дә, әһәмиятле дә булды. Без быел Татар кызы проектының 15 еллык юбилейын үткәрдек. Белүегезчә, Татар кызы Башкортстанда 1993 елдан бирле үткәрелеп килә. Бу вакыт эчендә бу проект үсеп, камилләшеп, әхлаки, тарихи һәм сәнгати кимәлгә барып җитте. Икенче бер зур проектыбыз ул Мәрьям Султанова исемендәге әңгәмә клубының эшчәнлеген җәелдереп җибәрдек без быел. Анда безнең профессорларыбыз, татар укымышлылары, дин әһелләре чыгыш ясый. Халык бик яратып йөри безнең әңгәмә клубына. Татар халкын, гомумән халкыбызны киләсе яңа ел белән котлыйм. Тынычлык, исәнлек, саулык телим барчагызга да. Безне балалар куандырып кына торсын. Халкыбыз өчен безгә киләчәктә дә файдалы һәм эчтәлекле эшләр эшләргә насыйп булсын. Хөрмәтле дуслар, сезне чын күңелдән якынлашып киләчәк яңа 2019 ел белән котлыйм. Яңа ел төне өметләр вакыты. Мин һәрберегезгә тынычлык, мәхәббәт һәм иңенлек, бәхет һәм шатлык, сәламәтлек һәм уңышлар телим. Яңа ел белән. Düşman kırmasa birga buluruz әле.
Bastım bakır akşağı, yaş ömrünü alıp bulmayı satın akşalara. Ey dola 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 iki bileğim, niye dönme niye yana iki benim yüreğim. Olmasıydı bileğim, dolduruşu bulmasa, yanmasıydı yüreğim, yandırışı bulmasa. Yanmasıydı yüreğim, yandırışı bulmasa. Әйе, яңа ел һәр беребезнең эшләрендә уңышлар, гаиләләребездә иминлек, күңелебезгә шундый иман байлыгы алып килсен иде. Яңа елда яңа хыяллар белән яшик. Хыялы бар кешенең димәк өмете бар. Өмете булган кешеләрнең киләчәге бар. Без Аллаһ халкыбызга яңа елда да бәхет, бар тик бәхет, сөю, сәгадәт эчендә яшәсеннәр дип дуалар кылмактабыз. Өйләрегезгә ям, ашларыгызга тәм, йөрәкләрегезгә илһам теләп, җәүһәрле мәхәббәт белән гомер кичерегез.